Дуслар, яфраклар көз көне ни өчен саргая һәм коела, беләсезме? Хәзер аңлатам. Юк, җир шары сөйләсә, яхшырак булыр. Сәлам, дуслар. Агачларга, яфракларга күп җылылык һәм яктылык кирәк. Көз җиткәч, кояш азрак җылыта. Һаваның уртача температурасы түбәнәя. Шуңа күрә яфракларның төсе үзгәрә башлый. Көзен алар саргая шул. Яфраклар башка төсләрдә дә була аламы? Кайбер агачларның яфраклары кызыл, кызгылт сары, хәтта көрән төскә дә керә. Мөгаен нинди агач булуга карап тор инде. Мәсәлән, тал һәм тупыл саргая. Миләш яфраклары кызара. Рәңге кызыл, кызгылт сары төстә була. Имән яфраклары гомумән көрән төсне ала. Димәк, барлык агачлар да көз көне үз төсен үзгәртә? Ылыслы агачлардан кала барлык агачлар да төсен үзгәртә. Көзен яфраклар коелу да һава температурасы үзгәрүгә бәйле. Җирдәге су әкренләп ката һәм агачлар тамырлар аша дым ала алмый башлый. Шуңа күрә агачлар яфракларын коя. Яфраклар нинди төстә булганда да матур, шулаймы? Тирә-юньдәге матурлыкны күрергә бергә өйрәник, балалар.